Җәмәгать менә безнең теге элек әйткәннәр, татар сәүдәгәрләре хакында, әгәр дә революция булмаса, алар Рәсәйне басып яулап алыр дип, хатта шул фикердә торганнар. Кайсы танылган җитәкчеләр, хатта әллә Ленин да шулай әйткәнме, шул бер җирдә укып чыккан идем. Ул безнең чөнки татар халкы төрле авырлыклар кичергәч, ул бит инде дәүләтеннән аерылгач, алар мескенләнеп теге кул сузып хәер ста бирмәгәннәр. Алар безнең татар халкы аны кай җирдә дә сөрмәгәннәр, аны Оренбург өлкәсенә мәсәлән губерниясына күчергәннәр, сөргәннәр. Алар шунда да югалмыйча, хатта тырышып, ничек әнә авыллар төзеп эшләп, шуңа күрә ул капиталист тик шул системасында да югалмаган безнең халкыбыз, хатта үзен күрсәткән ничә байлар шул теге әнә Казакъстанда хатта инде как нәрсә әйтте әле, укыдым мин. Нинди шәһәр инде, кызганычка каршы, мин Актүбә, шунда татар миллионерлары мәчетләр төзгән, кайсылары сакланган, хатта коммунистлар идарә иткән чакта склад булганында, анда мин дә кызганычка каршы кирәк вакытында искә төшми. Шәһәр анда кайдадыр бер Яушевлар, миллионерлар, татарлар мәчет төзгәннәр, хатта шул Урал шәһәрендә хатта татарлар сәүдәгәрләр мәчет төзгән, анда Кызыл мәчет дип, татар мәчете дип атыйлар, хатта шунасын минем авылда мәчет мәсәлән таштан салган. Шул анда киң күләмендә Хусайновлар, үч бер туганнар, Әхмәт, Мәхмүд, Гани Хусайновлар төзгәннәр, һәм Екатеринбург шәһәрендә бик күп ярдәм күрсәткәннәр алар татар халкына. Анда инде Агафуровлар, бик күп татарлар тырышканнар капиталистик системасына, ничектер алар нәрсә дип әйтәләр инде аны, хатта татарча үзен тормышын көйләп юкка чыкмаганнар. Шул әгәр дә безнең ил ул менә шул революция булмаса, гөрләп татар тагы күтәрелер иде. Әмма инде булган инде, әйтәләр тарихта, урысча әйтәләр, у истории нет сослагательных наклонений дип, хатта шуңа күрә. Инде без Америка хакында сөйләп киткәч, мин инде нәрсә татар халкында әйтәләр, саңгырау икенче төрле ул. Саңгырау күп ишетә, мин Аллага шөкер саңгырау түгел, тик саңгырау кайсы яктан. Мәсәлән, мин анда бармадым, мөмкинлекләр булды, әмма мин вакытта кызыксынмадым. Хатта шул кайсы илләрме әйтәм, мин аны тик кайсы вакытта бит кешегә, мәсәлән, шул географияны бишлегә белергә ул кирәкми дә инде, дөньяны әйләнеп чыгарга. Шул ни фәнне өйрәнсә ул, хатта ул белә. Шул кебек мин дә кызыксынып журналист буларак, әле журфакта укыган чакта, хатта За рубежом газетаны укып, кайсы илдә нинди тормыш икән дип, һәммәсен мин кызыксынып укып, шуңа күрә хәзердә мин интернетта берсе булай әйтә, берсе булай әйтә. Инде анда мин хатта шул Америка Кушма Штатта минем танышлар бик күп тора. Хатта әле килеп чыктылар монда, кайсылары профессорлар. Анда минем бергә бер төркемдә укыган яһуди, атасы яһуд инде, шуларның кызы хатта шунда тора. Тагы кемнәр, күп кеше китте шунда. Инде мин һәр кешедән инде бер тамчы моннан, бер тамчы моннан, бер тамчы, әле башкорт халкында әйтәләр, тама күл була ди. Шул кебек мин инде мәгълүматны җыям да шулай үземнең фикерем бар, карашым бар, шуңа күрә минем хакым бар шул Америка турында сөйләргә дип. Әгәр дә кешенең үзенең икенче карашы булса, аның да хакы бар. Менә
Комментарийда телиме, рәхим итегез. Әгәр дә кемдер үзенең видеосын җитештерәсе килсә, ансы да инде берәү дә тыеп тормаянырга. Мин инде үземнеке белән таныштырасым килә. Ул теге акта юк, карак да түгел. Әле бер Һиндстан киносын балачакта әйткән идем. Караган идем, анда бер кыз белән кызда фаҗига булгач, ул теге кемдер анарга тынычландырып әйтә, син менә элек тормышны бик яхшы дип уйлаган идең. Ул андый ни яхшы түгел. Хәзер син менә фаҗига булгач уйлап торасың, тормыш бик яман дип. Ул алай түгел. Шуңа күрә менә шул Америка Кушма Штаты бүтәндә анда инде кемдер әйткәнгә күрә яхшы да түгел, кемгә әйткән күрә яман да түгел. Бер ягыннан яхшысы бар, бер ягыннан яман бар. Ментальность дигән бер нәрсә бар. Хатта менә кемдер акчаны бик ярата, кемдер тик акчага менә санысык, акчаны кадерен белми. Ул мин вакытында газетта эшләгәндә, хатта ул теге әйтәм бит, халык 90 елда бик авыр яшәде, хәерчелек кичерде кайсылары. Миңа карамастан теге узып китсен әле. Редакциядә иң беренче алып баручы журналист булганга күрә, акча бик күп керәдер. Көн аралаш мин барып кыйммәт күлмәкләр аладырым. Тегендә монда акча тотып, хатта әле берсе белеп алды да, эшсез йөргән ханыммы, кызмы әйтә, мин ди сиңа өйгә домработница булып керермен, эшем юк ди, шулай ди. Чөнки минем хезмәт хакым шулай яхшы булды. Шуны әйтәсе килә. Ул вакытта мин акчаны кадерен белмидерим. Ул теге акча шире дип курка дидем. Чөнки безне гаиләдә тәрбияләделәр. Акча шире яман ул. Акча шире яман. Кымсыз булмаска кирәк. Акчага кымсыз ярамый дип. Саран да булырга ярамый. Һәм акчага бик артык омтылма. Нәрсә инде шул? Акчаны бик яратмаска кирәк дип. Чөнки акча сине буза дип, ул син анага кул буласың. Акчага бәхетең китә дип, шулай дип гел тәрбияләп тордылар балачактан. Шуңа күрә, мәсәлән, мин шул Америкада торсам, ул минем акча тик су кебек китеп калыр, ул акчаларым. Чөнки тәрбия ул кешене инде һәр кеше тормышы, бәхете тәрбиядән тора. Бездә тәрбия шундый булды гаиләдә. Әле әти мәрхүм мәсәлән чабан булып эшләп, 2 кеше өчен эшләп, 2 ставкага мәсәлән, аны вакытында беләсезме? Мин аны справкасын күргәнем, ул пенсия чыкканда әле ул акча, зур акча иде. 250 сум урталай, уртача 250 сум айына ала. Шуның яртысы дип, анарга 120 сум персональ, хатта бер рәвештә персональ пенсиянарга ясадылар. Шул нитәләр. Ул акчаны кулда тотмыйдыр, гел таратып торадыр. Балаларына әле ничә баласын өйләндерде дә, шунда әйткән әти мәрхүм, без ди балаларыбызны өйләндергән, шул туйга чыгарган акчаны ди, әгәр дә саклап торсак, берничә машина алырык хатта ди. Шулай акчаны түгеп кенә тордылар. Менә шулай мин дә вакытында акчаны кулда тота белмидерим. Чөнки ул кеше акчаны бер ягыннан исраф иткән дә яман, бер ягыннан артык теге акчаны яратып, аны шул үзен кысып яшәгән, ул да бәхетле түгел. Чөнки бераз акчадан аерылса, ул борчылып тора, әйтерсең, шундый ул акча белән бәхет бер туганнар бәйләнештә әйтерсең дип алар. Юк, алар булса да 2 тугандыр или 3 тугандыр алар, әмма бер туганын, минемчә, бәхетнең бер туганы, минем фикерем буенча, ул сәламәтлек, җан тынычлыгы, татулык гаиләдә һәм бүтән. Инде менә шул Америка Кушма Штатларына килсәк, шул әйттем бит, кинода хатта мин караганда, мин аптырдым, алар гел сөйләсә, шул акча фәлән доллар. Әйтәм, алар вакланып йөри икән бу халык, хатта шул доллар дип чукынып, шул нигә? Ул тормышлары һәммәсе шул акчадан тора икән аларның. Шуңа күрә әле укыгансыздыр, Гогольның китабында бар, «Мертвые души» ди, или үлгән җаннар татарча инде. Шунда атасы өйрәткән, дөньяда иң якын дус сиңа акча, син акчаны җыеп бар, чөнки ул син бер качанда сине юкка чыгармас. Ничек инде
сатмас, ул сине беркайчанда шул авырлык хәлгә китермәс. Акча җый бала, акча җый дигән, шуңа күрә. Бездә инде татар халкында әйттеләр, шул байлык бер айлык, белем мәңгелек, шуңа күрә әти-әни гел белем ал, югары белем ал, укы, һөнәрең булсын дип, шуңа күрә гел өйрәтәләр, шуңа күрә ул вакытта инде дөрес булды. Хәзер инде кайсы вакытта кайсы һөнәрдән ярдәм юк, чөнки бик акча китерми. Әйе, күңел өчен тик эшләсәң генә. Кеше, мәсәлән, гел шул теге уйланып тора, кайсы вакытта эшне сайлаганда, теләгәнгә балалардан сорыйлар бит. Бала чакта алар теге мәктәптә, беренче сыйныфларда, хатта бала бакчасында син кем буласың килә үскәч ди. Алар бала чакта теге нәрсәне ярата, шуны сөйли. Әмма тормыш бит бу үзгәртә бит нәрсәне. Анда ул акча китерәме, шуны карап тора кайсы вакытта. Я тормышы менә мин әле әйткәнем, бер татарга өйләнгән, ул үзе Кавказдан, мусулман кешесе дә түгел инде, шул өйләнгән. Мин аны белән сөйләшкән чакта, мин төрле кешеләр белән таныш, ул шул теге әйткән иде, мин аны кимсетмәсен дип, үз күзем алдына ничектер түбән төшмәскә дип, ул минем күз алдына миңа әйткән, мин ди архитектура институтын хатта тамамладым ди, менә сәүдә белән шөгыльләнәм ди. Сәүдә, шул сәүдә акча китерә. Әле шул теге бездә бик күп таҗиклар, мин алар хакында китап язганда шунда сораган идем. Педагогия институтын тамамлаган, берсе тагын инде институт тамамлаган, һәммәсе сәүдәгә тотынган, чөнки сәүдә акча китерә. Шуңа күрә хатта безнең татар кызлары да кайсылары аны алар өйләнешеп китте. Тегендә бер хатны, кайсыларының 4 баласы бар, монда өйләнеп икенче хатны итеп алып 3 баласы бар. Шул хатта алар әйтте бит вакытны, татар хатыннары сорый, акча китерәме? Шуңа күрә алар үзенең теге милләттәшенә игътибар да итмичә, хатта санга сукмыйча, менә шул теге таҗикмы, үзбәкме яри анда, аны мин каршы түгел, әмма үзебезнең ничек әйтергә, безнең Таҗикстанда хатта мин барган идем, анда татарлар бик күп, кызлары таҗикларга кияүгә чыгып беткән, анда балалары инде я урысча сөйләшәләр, я таҗикча. Монда да мәсәлән, белмим нинди телдә сөйләшәләр алар. Алар монда да минемчә урысча сөйләшә. Инде менә шунда берсе миңа хатта зарланып әйткән иде. Бездә ди балаларыбыз ди, монда ди инде аралаш гаилә түгел, никах түгел инде. Булай үзләрен таҗиклардан тапкан бала, шунда хатта борчылып әйткән иде. Телне ди, таҗик телен балалар югалтып ята, чөнки мәктәпкә йөреп, алар хатта сөйләшмиләр, шулай дигән иде. Аны борчыла. Безнең менә Таҗикстанда барып телне югалтып тордылар. Әле хатта мин Сабантуйларда булдым, шунда миндә видеода бар, анда таҗик малае интервью бергәндә әйтә, мин яртылай татар, чөнки татар каны бар миндә бар дип, татарча бер сүз дә белми. Шул кебек ни монда да безнең кеше, ул мәсәлән бүтән милләт кешесе белән гаилә төзиләр, әмма телләрен югалтып бара. Телләрен югалтып бара шулай. Безнең инде халыкта бар шундый бүтән кешеләрне хөрмәт итеп хатта аларны алар янында тырышалар урысча сөйләшергә. Шулай теле югала, кеше кулланмагач, теле югалып бара. Шулай бетә әкрен-әкрен. Әйе, шул акча безне әни әйтәдер, нәрсә аракы кисере, шуның кебек акча кисере, акча, байлык, татулыкны уйламыйлар, бәхет шул акчада уйлыйлар, чөнки ярышып һәммәсе шул теге байлык турында уйлыйлар. Төп максат шул байлык. Шуңа күрә алар хатта аны укыган теге нинди һөнәре бар, югары уку йортында, шул хатта шуны кулланмыйча, алар дипломларын кулланмыйча сәүдәгәр булып эшләп, безнең татар кызлары инде акча китерә бит, менә бу татар акча китерми дип. Әле мин вакытында теге шәһәрнең иске читендә бер бистә, шунда безнең редакция булды. Шунда мин безнең йортта торган кызларны күреп торадыр идем.
танышып, кайсылар белән берсе шул ук теге шымарып беткән нәрсә димме килде өемә, хатта минем торган шартларны карады да күпме хезмәт хакын алам, мине шуның белән кызыксынды. Шунасын әйтә, ул вакытта мин күп булса 1 миллион аладыр, ул миллион булдымы, әллә 1000 миллион дип саныйк инде ул вакытта, или шул вакытта әллә шул 700 мең, әйе, шул миллион булды. Шунасын ул миңа әйтә, мин ди менә хәзер кияүгә чыгырга әзерләнәм, бер урыс малаена ди, ул ди 15 миллион ала ди хезмәт хакын ди. Монда әле мин депутат чагымда менә бу безнең шәһәр советы шунда депутат булып утырган идем. Шунда бер крәшин малай, аның хатыны мусулман, ул менә мин ди гарәп илләренә барганда хатта ял итәргә, аннан Коръән китабын алып кайттым ди. Шул теща әби дип әйтәләр татарча шунарга ди. Ул мин анда 1 миллион аладыр, ул әйтә, мин 15 алам ди. Менә шуңа күрә ул карап та тормый, динен анын акча китерә бит дип, шуңа чыга мәсәлән. Әйе, хатта бу да менә шул мәсәлән урыс егетенә чыгам, 15 миллион акча ала ул дип, шулай дип әйтерсең. Шул инде иң зур нәрсә инде сәбәп шул бәлки чыгырга шунарга кияүгә. Шундан кызыксынып, акчасы белән тик кызыксынып, менә акча әйтерсең бәхет китерә. Минем бер йөришкән кызым, хатта инде мин аңа инде бик рәнҗимим, чөнки ул крашин кызы, ул миңа әйтәдер, мин байга чыгам. Мен әйтәм, ул байга бит беренчедән нәрсә инде, бай ул сине ашатамы юкмы, чөнки син бай түгел бит, ул бай бит, шундый байны эзли. Мәсәлән, шул байлыгы күбәйсен дип, әнә бит теге Алсу кияүгә чыккан яһудига икәүләрнең акчасы күп булгач, Абрамовмы кем әле шунара хатта. Икенчедән мен әйтәм, ул бит нигә бай? Ул юмарт булмаячак ул. Алар саран була, шуңа күрә акчаны җыя белә. Акчаның һәр кайсын тик шутлап, әле хәзер әйтеп салыйм да, шуны акча шутлап торалар һәр копейканы. Әнә теге Японияга барган бер татар, әле перестройка үзгәртеп кору вакыты килгәч, шикләрне, ягъни границаларны ачкач, безнең бер Япониядә күбикәне татарлар вакытында теге хатта Агафуровлар шунда киткән, такымнар бик күп байлар татарлар Япониягә барып урнашкан. Шунда бер ул ничә еллар узгач туганнарын тапкан, шунда барып чыккан, кайткач сөйли. Мен ди анда утыраман белән сөйләшеп, шул туганым ерак туганымы, якын туганымы белмим инде. Шул ди миллионермы, кемме ди Япониядә. Ул ди килгән почтаны тикшереп ята ди, хатлармы, открыткалармы, кемдер котлау сүз җибәрәме. Шунда ди бер күзе төште ди, бер конвертта ди. Иена дигән инде безнең акча белән вак акча инде ул, хатта ул шул берничә вак кына шул нәрсә инде бер марка иена, бик арзан иена тора, бер 2 иенымы шундый марканы күргәндә ди, теге почтовый штемпель дип атыйлар. Шул тимәгән икән шунарга ди. Шуны ди без ди әллә 1 сагать, әллә 1,5 сагать сөйләшеп утырдык. Шул вакытта, шул дәверендә ди, ул хатта тырнагы белән әкрен дип, шул без сөйләшеп 1 сагать, 1,5 сагать сөйләшкән чакта ди, ул хатта шуны ди кубарып алды да ди, менә уйлагандыр, бәлки кирәк булыр, менә әрәм булмасын дип. Менә шулай алар. Элек татар байларны әйтәләр, алар ди нәрсәне сытып ди, хатта оныттым инде нәрсәне сытып. Суралар ди шул. Ул яманлап әйтәсем килми. Ул хатта кеше, акыллы кеше, ул менә мәсәлән шул ниләрне алыгыз, шул Хусаиновларны, ул бит ул бер ягыннан эконом яшәгән, анда ул вакытта булган инде вагоннар, байлар өчен вагонда күрсәтәләр ничек йөриләр. Ана хатта карагыз, Транссибирский экспресс, анда нинди яхшы купелар, içində hatta duşda nəsəmi bir nəsələr var. Bu ni gümümən общий vagon, yani şunda barğan yürgəni ol hatta yoluna tik tigi stansiyalarda düşüb təmli aşamağan nigə нәрсә дип әйтәләр инде шуны, тиге әллә ашык катыкул, әллә нәрсә шул айранмы, әллә нәрсә салган һәм сүр итне алган да юлга, шуны ашап, шул айранны ичеп, тиге
малның ашказаны шиша түгел, шул малның ашказаны, шуны капчык ясыйлар шуннардан. Шунда айран ерткән, монда сыр ит, шуны ашап кына йөргән ул. Әйткән, хатта ул Оренбурда өлкә газетында язганнар иде, бер яһудимы шуны тикшереп язган тормышын. Ул ди әйткән ди, шул безнең өч бер туганнарның берсе Хосайновларның бер тиенне хатта ди арысланның авызынан да чыгарып алырга шулай кирәк ди, хатта шундый сәләт булырга тиеш кешедә дип шулай дигән. Шул чакта ул мәсәлән кызан тормаган, теге ашаткан мусулманнарны тукландырган, теге мохтаҗ кешеләрне, хатта православ халыкны да тукландырып торган, аларга ашханалар ачып һәм мәчетләр төзеп, мәдрәсәләр төзеп һәм инде Оренбургның үзәк җирендә нәрсә алар православ собор төзи башлагач, ул килгәндә нигезе миннән дип алган да, шунда хатта нихәтле акча чыгарып таштан салганнар нигезен. Әле әйткән идем, шартлатканнар большевиклар шул чиркәүне, соборны, православ һәммәсе нише таралып киткән, әмма нигезе калган, чөнки бу Хусаинов алганда аны цемент дип атыйлар, шул цементны бутаган нигә йомырканың сарысына шулай катырып ниткән ясаган, шуны шартлата алмаганнар. Ул аңлап торган, ул уйлаган инде, менә күпме без яшибез, ушы илдә балаларыбыз, оныкларыбыз, алар әгәр дә шул православ собор түбән сыйфатлы булса, нигезе безнең ничә гаилә исемен хурлыйлар, шулай дип бәлки уйлагандыр, ул уйламагандыр, менә ызамы революция булыр, аны шартлатырлар дип. Юк, ул уйлаган, менә шәһәрнең үзәгендә инде аларга бер ягыннан атак, инде икенче ягыннан дан, менә татар сәүдәгәре нигезен төзгән дип, татарларга яхшы караш булыр дип күп фикер булгандыр инде. Арасында менә бу ызамы шул нине соборны шартлатырлар, ул юкка чыгыр дип, большевиклар байлардан көлеп, мыскыллап, аларны юкка чыгарга тырышы дип бәлки бер дә уйламагандыр. Менә мин дә бер дә уйламадым, вакыт узып бара, мин 22 минут булды. Шуңа күрә бәлки тамамлыйм. Кызыксынсагыз, җәмәгать тагы карарсыз, ошыймы юкмы белмим мин. Алла бирсә, бара-бара мин бәлки турдан-туры эфир оештырып канда, шунда күрермен, хатта күрермен. Кеше кызыксынса, дәвам итермен, кызыксынмаса, бүтән темага күчермен. Хәзер менә шуны 3нче бүлеген тамамлыйсым килә, һәм күрсәм сез кызыксынганны, тагы дәвам итеп үз фикерләр белән уртаклашырмын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән-сау йөрегез.